Хайырлы имен иртеләр баршагызга да. Үз илемдә үз кием конкурсына багышланган Тәртип радиосының матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар Резелә Исмәгыйлова, Тәртип радиосының баш мөхәррире, Лейла Ялалова, Тәртип радиосының баш мөхәррир урынбасары, Айваз Садыров, Тәртип радиосының башкарма продюсеры, Фуад Галимуллин, әдәбият белгече, Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, конкурсның жюри әгъзасы. Һәм Илүсә Хуҗина, Татарстан Республикасының атказанган артисты, конкурсның жюри әгъзасы. Резелә апа, беренче булып сүз сезгә, күптән түгел генә сезнең Сөембикәдә дә кечкенә генә түгел зур бүләгегез чыкты. Ул турыда да сөйләп китсәгез һәм гомумән Тәртип радиосында тәртипме? Ассаламу алейкум. Әлбәттә тәртип. Һәм чыннан да мин барыгызны да Рамазан ае белән тәбрикләп башлап җибәрим әле бүгенге пресс-конференцияне, чөнки бик изге айга аяк бастык һәм без аңа Сөембикә журналы белән бергә килеп кирдек дип әйтәсем килә. Менә шундый күчтәнәш белән барды Сөембикә журналының бу саны. Ул күчтәнәшләрне без сезгә дә өләшербез, Алла бирсә. Анда ифтар һәм сәхәр дугалары, авыз ачу һәм сәхәр ашаганнан соң укыла торган дугалар безнең һәрбер йортка Рамазан аенда бүләк булып журналга кушылып барды. Ул инде 10 меңнән артык гаиләгә дигән сүз. Һәм аның артында менә шулай QR кодлары бар инде. Аннан кирип тәртипнең һәм Сөембикәнең сайтларына тоташып була һәм үзеңне кызыксындырган бөтен нәрсәне дә безнең хакта да Сөембикә журналы хакында да белергә була. Беренчесе шулай тәбрикләү булса, икенчесе бу безнең пресс-конференция залында Татмедианың беренче мәртәбә тәртип. Шуңа күрә җиңел кулдан булсын шушы изге айларда дип әйтәбез инде. Алда да гел яхшы хәбәрләр ирештереп, матур итеп журналистлар белән бергә аралашып, эшләргә, яшәргә язсын. Ә инде үз илемдә үз кием конкурсына килгәндә, безнең татар халкында шундый матур әйтем бар бит. Мәкаль дип әйтим мин, аны үз өемдә үз кием дигән. Һәрбер кешенең үзенең өендә үз атмосферасы, үз законнары, үз кагыйдәләре язылмаган һәм ул анда үзен бик рәхәт хис итә. Менә шул мәкальгә ияреп куштык бу конкурска без исемне, ләкин радио бит инде ул бер өйгә генә бармый, ул бөтен татар иленә таралу һәм аңа мәгърифәт яхшылык җиткерү ниятеннән эшләгән булгачтан Тәртип радиосы без инде конкурсны үз илемдә үз кием дип атадык. Максаты әлеге конкурсның беренчедән Тәртип радиосы яңа яшьлеккә кайтканнан соң үзенең бераз югалткан тыңлаучыларын эзләп табу ниятеннән һәрбер өйгә, һәрбер татар күңеленә барып җитү ниятеннән булса, Татарстанда гына түгел, хәтта чит төбәкләрдә яшәгән татарлар да безне бит инде приложениелар аркылы хәзер тыңлыйлар, Аллага шөкер. Аларны да тагын бер кат кузгатып алу булса, икенчедән югала барган җырларны, халыкның авылларда гаиләләрдә генә сакланган хәзинәләрне барлау икенче максат. Чөнки онытыла барган җырларга тиеш иде безнең конкурста, тиеш инде әле дә бара конкурсыбыз, катнашучылар. Аның хакында әле безнең Ләйлә аерым сөйләп китер. Ә инде өченче максаты дип әйтим, бу адәм баласының үзе белән картая торган хыяллары бар. Күп кешеләрнең, җырлый белә торган кешеләрнең дә шулай юк инде. Ул менә шул ниндидер күңел ягыннан да якын килүне уйладык без. Ул каядыр конкурсларда йөри торган кешеләр күп булырга мөмкин, ләкин теге савыт-саба җуганда үз өендә менә шул үз киен генә килеп йөргән оялчан кешеләр дә булган, бар инде алар күп халык арасында. Шуңа күрә монда фонограммага җырлау кирәкми, монда уен коралларының да булуы мәҗбүри түгел, әгәр дә булса ярый, булмаса үзенчә генә җырлап, гөлләргә су сипкән җирдән тотып алып төшереп җибәрергә дә була инде җырлап йөргән кешене. Ул аның күңелендәге ниндидер хыялын тормышка ашыруы була, ниндидер бер изге гамәл дип тә карыйм инде мин аны, чөнки оялчан моңлы кешеләр күп, гадәттә талантлы кешеләр алар инде бик әрсез булмыйлар. Шуңа күрә максатлар изге, инде әле безнең конкурс төгәлләнмәгән, анда менә кайлардан катнашканнарын, ниндирәк эшләр килгәнен ансын безнең Ләйлә Ялалова сөйләп китер, Алла бирсә. Ассаламу алейкум, тагын бер кат.
Миңа инде шундый бәхет тәтеде шушы конкурсның үзәгендә кайнарга, чөнки беренче булып материалларны кабул иттем. Бәхеттем, чөнки чыннан да менә татар җыр хәзинәсенең нинди бай икәнен, безнең халкыбызның нинди моңлы икәнен тагын бер кат аңларга шундый мөмкинлек туды. Бүгенге көнгә бәйгегә 57 эш килде конкурсантлардан, дип әйтәгәйме. Эшләрне без WhatsApp, Telegram каналлары аша һәм инде файлобменник аркылы сылтама белән кабул иттек һәм кабул итәбез 20 апрельгә кадәр. Конкурста катнашучыларның яшенә күз салсак, иң яшь катнашучыбызга 8 яшь, ул Мамадыш районыннан, иң өлкәненә безнең Садыкова Линиза апа Арчадан, аңа 78 яшь. Бәлки әле өлкәнрәк катнашучыларыбыз да бардыр. Кызганыч, кайбер конкурста катнашучылар яшьләрен күрсәтмәгәннәр. Һәм инде географиясына килгәндә, менә шундый фикер туды, иң җырлы, иң моңлы халык безнең Арчада яши икән дип, чөнки конкурста катнашучыларның конкурс материалларының 3тән 1 дип әйтик, Арча районына туры килә. Һәм шунсы сөендерде, Татарстан белән шикләнмичә безнең Башкортстаннан, Балтач районы, Иске Балтач авылыннан, шулай ук Пермь өлкәсе Барда районыннан килде эшләр. Киров өлкәсенә әйттем, аннан соң безнең тагын үзебезнең ерак районнардан, Актаныш, Азнакай районнарыннан эшләр килде һәм килә торалар. Шулай ук Балтач районы, Балык бистәсе, Тәтеш, Теләч аларны әйтмим дә инде, Саба һәм әлбәттә Казаннан. Һәм шулай ук безнең Крешен кардәшләребездән дә конкурс эшләре килүе сөендердем. Кайбер эшләрне инде сез безнең Instagram аккаунтында күргәнсездер. Әлбәттә, анда бөтенесен урнаштырып бетерү мөмкин түгел. Шулай да инде сизләрне бәлки карап баргансыздыр. Һәм тагын бер кат әйтергә кирәк, менә конкурс эшләрен кабул иткәндә менә шундый нәрсәгә игътибар ителә. Конкурста бер-берсен кабатлаган җырлар юк диярлек. Алар инде безнең онытыла барган, кайчандыр популяр җырларыбыз, әйтик шул Габдрахман, авыл көе, уел көйләре. Ләкин менә конкурста катнашучыларыбызның хикмәт, һәр берсе төрле җырлар башкарып җибәргәннәр. Инде баштарак куркыткан иде, бөтенесе бер үк җырларны җырлап җибәрмәсләр ярар иде дип әйме. Инде конкурсның 3тән материалларының 3тән 1-ен 80нче, 90нчы еллар җырлары алып тора. Һәм безнең инде конкурсыбыз максатына туры килде дип уйлыйм мин шәхсән, чөнки конкурс материалларында әйтелгән иде, критерийларында, шартларында онытыла барган җырлар дип, онытыла барган җырлар шактый килде. Хәтта безнең базада булмаган, безнең архивта булмаган җырларда тупланды. Һәм инде мин үзем тапшырулар мөхәррире буларак менә исемлек алып бардым. Нинди җырны кайсы тапшыруда кулланырга мөмкин, һәм аларны музыкаль бизәлеш ягыннан ничек итеп кулланырга була, менә буларны инде алып бардык исемлеген. Һәм инде кайсы җырлар бездә юк, без инде аларга архивка запрос ясаячакбыз. Һәм шулай ук хәзер бит инде заманасы, Аллага шөкер, технологиялар алга киткән. Кайбер җырларны инде профессиональ җырчыларга кабат башкарту, яздырту мөмкинлеге дә бар. Менә шундый фикерләр һәм менә шундый саннар, фактлар менә бу конкурс эшләрен кабул итү буенча. Әйткәнебезчә инде конкурс эшләре дәвам итә. Сез инде безнең Instagram аккаунтыннан күзәтеп барыгыз безнең җырларыбызны, халкыбызның моңлы көйләрен. Хәзер инде мин тәкъдим итәм күз салырга безнең конкурска килгән кайбер эшләрне Sarmanay, sarmanay, yollarımda şanlı sarmakla bizim. Bir atmır var, güzel
игътибарыгыз өчен рәхмәт, тәмам. Минем. Һәрбер конкурсның битендә үзенең бүләкләү фонды бар. Айваз ул турыда да бераз гына сөйләп китсәгез иде. Ассаламу алейкум, кадерле коллегалар, исәннәрмесез. Миңа чыннан да шушы конкурсның бәлки журналистлар тарафыннан да иң кызыксындырган сорауына җавап бирергә насыйп булды. Шуңа күрә бик теләп әлеге эшне башкарам. Ник дигәндә, һәрбер конкурс әлбәттә инде үзенең катнашучыларына нинди дә булса стимул тәкъдим итә алса, аларны илһамландырыр өчен берәр чара тәкъдим итә алса, ул һәр вакытта да яхшы. Аллага шөкер, безнең мондый да мөмкинлек булдырды. Һәм әлбәттә аңларга кирәк, безнең шушы приз фонды, акчалата приз фонды гына беренчел катнашучылар өчен стимул булмады. Чөнки без әлеге конкурсны игълан иткәндә махсус рәвештә хәтта аның суммаларын әйтмәдек. Һәм күпчелек өлеше әлеге җырларның нәкъ приз фондының күпме икәнлеген белмичә җибәрелде. Без моны махсус эшләдек, чөнки бәйлисе килмәде, нәкъ стимул буларак акчага гына. Ләкин шуңа да карамастан без приз фондын шул рәвешле билгеләргә тырыштык, эшенә күрә, тырышлыгына күрә. Һәм чыннан да без дә үзебезнең максатларны алабыз бит. Менә санап китте Резелә, Кудысында, Ләйлә дә. Безнең үзебезнең дә максатлар бар һәм шушы максатларны әлбәттә тормышка ашыруда безгә ярдәм итәләр икән. Бездә нигә әле шушы катнашучыларга үзебездән булдыра алганча күчтәнәш ясамаска. Шуңа күрә безнең приз фонды бүгенге көндә булайрак билгеләнде. 3 урын һәм 1 гран-при. 3нче урынга безнең 5000 сум күләмендә приз. 2нче урында яулаучылар өчен 10,000 сум күләмендәге приз. 1нче урын 15,000 һәм гран-при 20,000 сум күләмендәге приз. Менә шушы фонд безнең акчалата булудан гына тыш әле тулыланачак сувенир продукциялары белән һәм башка безнең партнерлар белән эшләүчеләр тәкъдим иткән спонсор бүләкләре белән. Шуңа күрә монда инде катнашучыга, тырышучыга безнең конкурста үзенең Резелә әйтмешли хыялын бәлки тормышка ашыручыга без һичшиксез үзенә тиешле бүләген тапшырырга тырышырбыз. Һәм әлбәттә ки инде дәвам итеп шуны гына өстәп куйым мөмкин булса ләйсән, безнең бит әле критерийлар дигән сорау күтәрелергә мөмкин. Ничек итеп сайланачак, ниндирәк критерийларга игътибар биреләчәк, чөнки безнең жюри составы да махсус рәвешле билгеләнде, сайланды дип әйтик инде. Шушы һәрбер критерийга үзенең сүзен әйтә алырлык кешеләрне билгеләп. Безнең жюри исемлеген хәзер тулысынча Резелә апа әйтеп китер, аңарчы критерийлар турында гына әйтим. Безнең беренчел шарт ул да булса онытыла барган җыр һәм шушы җырны барлау, табу, безгә тәкъдим итү һәм бу шарт булып тора. Бу беренчел урында. Монда бәлки сораулар булырга мөмкин. Бу вокаль конкурс түгел. Монда вокал мөмкинлекләренә бәя бирелә. Шуңа күрә безнең жюри арасында профессиональ педагоглар, профессиональ башкаручылар бар. Ләкин монда беренчел урында барыбер ул да булса онытыла барган җыр. Аның шарты да 90нчы елга кадәр язылган җыр. Халык җыры дип кенә аңларга кирәкми. Монда игътибар иткәнсездер, тизмәдә анда ретро җыр категориясенә керүче әсәрләр дә бар иде. Ул онытыла барган булуы шарт. Бездә бит максат итеп шушы онытыла барган җырны күтәрү, искә чыгару, искә төшерү, аны кабаттан бәлки халык арасына кертү максаты иде. Шуңа күрә бу беренчел шарт һәм әлбәттә бия биргәндә инде жюрилар киңәшләшеп уртак бер фикергә килергә тиеш булачаклар. Бу җыр никадәр онытылган булган, никадәр ул оригиналь һәм бүгенге көндә никадәр гафу итегез, шундый сүз бар инде, тапталган дигән, әйме? Кайбер вакытта шундый күренеш килеп чыга, бер җырга басым ясыйлар да, күп башкаручылар аны кабатлыйлар, җырлыйлар һәм чыннан да җыр матур гына рәвештә яши. Бу яхшы күренеш, әмма дә ләкин нинди дә булса сәбәтләр аркасында онытыла барган җырлар бар. Менә шушы җырны таба алган, тәкъдим итә алган башкаручы безнең шушы критерийлар арасында беренче. Аннан соң әлбәттә инде критерийда без үзебезнең ул патша хәсләребез менә Фуат Абыйгалиуллинны чакырдык, чөнки җырдагы текст, җырдагы сүзнең көче, аның әһәмияте, без моңа аерым урын
бирәбез һәм әлбәттә инде жюри составы арасында шундый кешеләребез, шундый шәхесләребез бар. Менә бу критерийга да үз фикерен әйтеп, менә шушы критерий аша да җиңүчене безгә билгеләргә ярдәм итә алырлык. Әлбәттә инде җыр булгачтан вокалына, артистизм дигән критерийларга да безнең игътибар биреләчәк. Менә бер алтын урталык килеп чыгыр дип санабыз инде без. Менә шушы җиңүче булыр, җиңүче катнашучы нинди дә булса алтын урталыкны тапкан булырга тиеш. Башкару да, артистизм да, иң мөһиме җырның үзе, аның сүзе дигәндәй, шуңа күрә менә шушы критерийлардан чыгып без билгеләрбез, Аллаһы буйрса, җиңүчене 26 апрель көнне. Безнең 20-сеннән алып 25-нә кадәр инде сайлау этабы булачак, билгеләү этабы, чөнки 20 апрельдә тукталачак гаризаларны кабул итү. 26-сы безнең туган теле без көнендә без игълан итәсебез килә җиңүчеләрне. Бу инде туган тел көне белән Габдулла Тукайның туган көне белән бәйле булуы безнең әле кайсы көнне нәтиҗә ясыйсы игълан итәсе билгеле түгел иде, ләкин конкурсның ниндидер бер рухы бар ахырсы, арчаларны үзенә шул кадәр итеп тартты, шул көнне нәтиҗә ясалачак та инде безнең Тукайыбызны бүләк иткән арчалар арасыннан да бәлки анда кемнәрдер булыр дип ышанам. Жюри составына килгәндә, без бит инде радиода тәҗрибәсез кешеләр булмасак та барбер безнең тәҗрибә халык арасыннан чыккан мондый талантларны бәяләп бетерергә җитми икәнен аңлыйбыз. Шуңа күрә без жюри комиссиясенең председателе иттереп Шамил абый Әхмәтҗановны сайладык. Ул инде татар халкына мәгълүм, халык җырчысы, җыр-бию ансамблендә гомере буе хезмәт куйган, бүгенге көндә дә эшли, шуңа күрә монда килә алмады. Менә шундый безнең үрнәк булырдай шәхесебез дип әйтәсем килә. Һәм аннан соң безнең үткән белән көткән арасында күпер дип әйтәбез бит инде. Менә шулай буынлап алдык инде без бөтен нәрсәне. Шамил абый безнең өлкән буын арасыннан һәм иң тәҗрибәле җырга бәя бирүче буларак алынса, Фирнят абый Сәләхов. Ул безнең өчен урта буын, бүгенгеләр өчен инде ул шулай ук өлкән буын икән. Менә без әле шундый нәрсә белән кисешәбез бүгенге көндә. Без Айдар абый Файза Рахмановларны, Римма апа Ибраһимоваларны урта буын дип үскән, бүгенге яшьләр өчен алар безнең өлкән буын булып санала икән. Шуңа күрә бу җырларның авторларын әйтү мәсьәләсенә килеп төртелгәндә, менә шушындый нәрсәне ачыкладык. Без дә картаябыз икән дип әйтте, димме? Шуңа күрә Фирнят абый Сәләхов булачак, Татарстанның халык артисты. Һәм әлбәттә инде менә янәшәмдә утыра Фуат абый. Фуат абыйны инде аны Тәртип радиосының теге горурлыгы бер үзенең урынын алып торган хезмәткәр дип тә әйтер идем мин, чөнки кайчан чакырсак Фуат абый безгә килә, менә җырларның авторын яздырасы бармы, шигырьләр яздырасы бармы, туган тел хакында әйтелгән гыйбрәтле гыйбарәләр, саллы сүзләрне менә халыкның йөрәгенә үткәрә торган нинди сүз әйтәсе бар, без инде Фуат абыйны чакырабыз һәм Алланың рәхмәте яусын, ул олы башын кеше итеп без чакырган саен килә. Һәм Илүсә безнең Илүсә Хуҗина, инде аны бүгенге көндә белмәгән кеше юктыр. Ни өчен яшь кешене сайладык без жюригә дигән сорауга, бу әлеге дә баягы безнең максат. Үткәннән көткәнгә дөрес күпер салып, яхшысын гына җиткерү, чөнки без белмәгән, бүгенге көндә без аңламаган нәрсәләр дә булырга мөмкин, ләкин безнең татар яшьләре өчен кирәк, мөһим булган, без бәяләп бетермәгән нәрсәләр булырга мөмкин. Инде Илүсә күзлегеннән чыгып без аның ярдәмендә дөрес итеп бәяләрбез дип ышанам, Алла бирсә. Һәм бүген унытканча әйтеп куйыйм әле, безнең директорыбыз Шамил Мөхәммәтович та монда булырга һәм бу пресс-конференцияны башлап җибәрергә тиеш иде. Кызганычка каршы эшләре күп инде, эш күп булу сәбәпле ул бүген монда була алмады. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки без бит Татмедиа составына кирип эшли башлаган, шактый теге четерекле ниләр тудырган, бик тыныч булмаган, гел нәрсәдер сорап торган, гел нәрсәдер эшләп торган радио. Шуңа күрә безнең бөтен теләкләргә дә ярар дип каршы килмичә ярдәм иткәне өчен аңа бик зур рәхмәт. Алдыда шулай бергә матур итеп эшләргә, хыялларны тормышка ашырырга язсын. Рәхмәт, Ризаль апа. Фуат абый, жюри әгъзасы буларак, тагын нәрсәләргә игътибарны юнәлтәсегез килә? Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Менә уйлап утырам, Тәртип исеме бу радиога һич кенә дә очраклы кушылмаган икән.
Чөнки яшәү рәвешендә тормыштамы, эштәме, шулай бит кайда тәртип, шунда уңыш. Һәм инде безнең менә бигрәк тә тәртип радиосы шушы бинада соңгы айларда эшли башлагач, аңа инде моңа кадәр булмаган шартлар тудырыла башлагач, үзенең эшен шул кадәр киң җәелдереп җибәрде һәм менә ниһаять шушындый конкурста игълан ителде. Төптән уйлап караган вакытта күптән кирәк булган икән ул. Менә бүтән информация чараларының аңа кулы җитмәгән, менә нәкъ менә шушы тәртип радиосы моңнарыбыз, көйләребез, җырларыбыз мәсьәләсендә шулай ук тәртип урнаштыру максаты белән шушындый бәйгене башлап җибәрде һәм күрәбез, аңа кушылучылар да, аны хуплаучылар да байтак икән. Минем үземә мәгълүм булганча радиода 60-нчы, 70-нче елларда эшләргә туры килде. Ул вакытта бердән-бер радио иде. Радио тапшыруларының классик чоры дип атар идем. Чөнки ул вакытта менә кемнәр белән без эшләдек. Җәүдәт Фәйзи, Исмай Шәмсетдинов, Захид Хабибуллин, Рөстәм Яхиннар, алар теге сәнгать советында әгъза булып торалар иде. Ул шагыйрьләр, Шәйх Иманнур, Сибгат Хакимнар үзләре генә дә ни тора. Шул кадәр талымлы мөнәсәбәт иде. Җырлар, яңа иҗат ителгән җырлар әнә шулай инә күзеннән үткәрелмичә эфирга тапшырылмый һәм фондка кабул ителми иде. Һәм хәзер мин игътибар итәм, шул вакытта кабул ителгән, иҗат ителгән һәм кабул ителгән җырлар һәммәсе дә исән-сау. Һәммәсе дә халык аларны бүгенге үзләренең рухларына туры китереп кабул итәләр, алар исән яшиләр. Менә тагын шуны уйларга кирәк, бу конкурста, бу бәйгедә һәвәскәрләр катнаша, шулай бит, профессионал артистлар түгел, ләкин шунысын әйтергә кирәк, безнең халкыбызның гасырлар турыннан килгән, күп гасырлар буена килгән җырлары кем тарафыннан сакланган, бер буыннан икенчесенә, менә 20-нче гасырга, хәзер инде безнең яңа гасырыбызга китереп җиткерелгән һәвәскәрләр. Чөнки татар галәмендә профессиональ музыка, профессиональ җырлау, башкару төшенчәсе хәтта булмаган. Ни өчен дигән вакытта, үзегезгә мәгълүм, 16-нчы гасыр уртасыннан безгә инде бу юнәлештә дә үсү мөмкинлеге бирелмәгән. Һәм шуңа күрә без шушы һәвәскәрләребезгә искиткеч рәхмәтле булырга тиеш. Һәм алар арасында бүгендә менә сәхнәгә чыгарып бастырдай халыкның моңнарын саклаучылар, безгә әле мәгълүм булмаган ниндидер бер тулы көйләрне яки аларның элементларын үзләренең күңелләрендә саклаучылар бихисап. Менә мин аны шуның белән раслар идем. Мәгълүм булганча инде 20-нче елларда безгә профессиональ музыкабызны булдыру өчен мөмкинлекләр барлыкка килде һәм моны иң беренче тормышка ашыручы Россиядәге халыклар арасында ул татарлар булды. 25-нче елда без инде Газиз Әл-Мөхәммәтов, Султан Гаваши, Василий Виноградовлар тарафыннан Сания операсының иҗат ителүенә шаһит булдык. Аның музыкасы әле бүгендә күбесе саклана. Яки инде шушы авторлар 30-нчы елда, 5 елдан соң эшче операсын иҗат иттеләр. Менә монда кайбер фрагментлары аның кулланылышта йөри, яңгырый, аеруча Нигъмәт ариясенә игътибар итәр идем.
Нигъмәт ариясы инде бу теге опера өчен язылган шулай бит. Ләкин ул халык җыры кебек. Моңы бар аның. Аны Азат Аббасов күп дистә еллар җырлады. Менә Хайдар Бегишев, менә Филис Каһиров та аны соңгы вакытта башкарды. Һәм бу җырда әнә шул халкыбыз тарафыннан сакланган бүгенге көнгә китереп җиткерелгән моң бар. Ягъни безнең профессиональ музыкабызда моңнан башка яши алмый, халкыбызга хас булган. Нәҗип Җиһановны үз вакытында ничектер өнәмәүчеләр дә булды, ничектер халык моңнары тамырыннан читкәрәк китә дип, бүген тыңлыйбыз. Үзе бакыйлыкка күчкәннән соң инде байтак вакыт узгач, мин исем китеп тыңлыйм. Кара әле Нәҗип ага халкыбызның моңнарын ничек оста итеп, шул кадәр нәфис итеп файдаланган икән. Ягъни профессиональ музыкабызда халык моңнарыннан әллә ни китә алмый. Әгәр дә ул чын мәгънәсендә профессиональ музыка икән. Тагын бер генә әйбергә игътибар итәсем килә, ул да булса, менә шул чын мәгънәсендә халык җырлары, алар көе белән аның сүзләре шул кадәр бер-берсенә керешкән була, шул кадәр гармониядә була. Менә шул ягы белән дә алар үзләренең яшәүчәнлеген тәэмин итәләр. Ягъни җыр белән, көе белән аның сүзләре ниндидер бер эчке хасиятләр белән бер-берсеннән килеп чыгарга, бер-берсеннән тулландырырга һәм инде бер-берсеннән башка яши алмаска тиеш. Менә алыйк мисал өчен генә безнең Гомәр ага Башировны. Үз гомерендә бер генә җыр тексты язды, Җидегән чишмә, һәм Сара ханым Садыйкова әнә нинди көй, музыка аңа иҗат итте. Бәлки күпләр әле белеп тә бетермидер, бу вакытта әлеге сүзләргә тагын бер-ике композиторыбыз язып карады. Алар кабул ителмәде халык тарафыннан. Бары тик Сара Садыйкованы гына яши. Ягъни аныкы әнә шул сүзләргә бәрабәр. Без инде әлбәттә менә бу бәйге дә катнашучыларны тыңлаган вакытта халык җырларындагы көйнең, моңның һәм аның сүзләренең тәңгәллеге мәсьәләсенә дә игътибар итәчәкбез. Рәхмәт. Рәхмәт Фуат абый шундый эчтәлекле чыгышыгыз өчен. Илүсәм, әлеге бәйгедә бит инде хәвәскәрләр үз эшчәннәр катнашалар диделәр. Менә видеоларга күз салсак, анда яшьләр бик байтак түгел кебек. Ничек уйлыйсың, бу менә яшьләр арасында бүгенге көндә бу актуальмы, популярмы? Һәм аны популяр итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Хәерле көн, исәнмесез. Беренчедән, Тәртип радиосына рәхмәтемне белдерәсем килә шундый матур эчтәлекле бәйге өчен. Икенчедән, шушы бәйгегә мине жюри әгъзасы буларак зурлавыгыз өчен бик зур рәхмәт. Минемчә бу чыннан да бик кирәкле, бик милли рухлы һәм шулай ук иҗади бәйге. Гомумән безнең татар халкы ул бик җырлы, моңлы халык буларак, менә Ризал апа әйтеп үткәнчә, ул ашау пешергәндә дә, эш эшләгәндә дә һаман моңланып җырлар суза. Һәм минемчә бу үз эшчәннәр өчен бик матур, бик күркәм бәйге. Әлбәттә, бу бәйгедә мин инде яшь буын буларак, бу бәйгедә яшьләрне күрергә телим. Әлбәттә, менә бер-ике катнашучыны күреп өлгердек. Һәм инде күбрәк халык җырларын башкаруларын теләр идем, чөнки мин инде музыка коллективында татар халык бүлеген битергән шәкерт буларак, минем өчен бу бик шундый пунктик дип әйтим инде. Бик мөһим пунктик. Шуңа күрә мин күбрәк
халық жырларына басым ясар идем үзем ягымнан. Әлбәттә, мин бу бәйгегә әлбик теләп үзем катнашасы идем. Ләкин ул үз эшеннәр өчен генә икән, кызганычка каршы. Ләкин бу аңа карамастан, аның минемчә дәрәҗәсен киметми. Әле менә видеоларына да күз салганда бик югары профессиональ дәрәҗәдә ясалган минемчә. Монда инде сәхнәгә чыгып, матур күлмәкләр, костюмнар киеп, концертмейстер яки инде менә шул баянчы чакырып, бик матур видеолар төшергәннәр. Минемчә аның дәрәҗәсе бик югары. Әлбәттә, мин яшьләрне чакырыр идем бу бәйгегә, күбрәк яшьләр катнашсын иде, ынтылып барган яки инде менә шулда бала чакта яратып, тыңлаган әсәрләрне күбрәк башкарсыннар иде. Чөнки безнең ретро җырларыбыз бик моңлы, әсәрләребез бик күп. Һәм катнашучыларга мин уңышлар теләр идем. Күбрәк язмаларын җибәрсеннәр, тизрәк язмаларын җибәрсеннәр. Без рәхәтләнеп тыңларга әзер. Сән гафу итегез, аңлашылмаучылык китмәсен, менә Ирүсән сүзләрен дәвам итәм. Чыннан да безнең бит инде максат киләчәккә тапшыру, бу безнең бай хәзинәбезне әйме. Менә конкурска килгән материаллар арасында яшьләр мәсьәләсенә аерым тукталып китәсе килә. Яртысы диярлек конкурс эшләренең башкаручыларының 40 яшькә кадәрле кешеләр, ә инде менә нәрсә дип әйтим, 30 яшькә кадәргеләр шама белән 18-20. Менә бу конкурс 57 яшьнең 18-20се бу инде күп нәрсә турында сөйли. Димәк, яшьләрдә ихтыяҗ бар халкыбызның онытыла барган җырларына, халкыбыз моңына. Шуңа ялгыш фикер калмасын журналистларда да дим. Чыннан да без инде көтмәгән идек шундый менә яшьләрдән шундый материаллар килер дип. Алар бар, күп килде, Аллага шөкер. Димәк, бу эшебез уңышлы дәвам итәр дигән ышаныч бар. Һәм тагын бер нәрсә генә менә Ләйлә районнарны сайлап үтте бит. Нишләп районнарны санап утыра инде ул дип уйлый күрмәгез, чөнки безнең әле Ахват дип әйтик инде Тәртип радиосын FM яшьлек аша бик күп җирдә ишетә алмыйлар. Менә яшьләрнең катнашуына дәлил, алар бит инде аны приложение аркылы тыңлап, олы кешеләр бөтенесе приложение скачать итми бит инде. Шуның аркылы белеп конкурста катнашалар. Хәтта менә бу конкурста да калганнарында да каян тыңладыгыз дигән Балтачтан киләләр билет алырга, без бит инде билетлар уйнатабыз театрлар белән, спектакльләргә инде. Төрле районнардан киләләр, каян дисәң күбрәк бер шул приложениедән. Ләкин без инде Алла бирсә Татарстанның бөтен почмагына FM яшьлек аркылы да барып җитәргә дигән максат куелган. Ансына да барып ирешербез. Яшьләр катнашуы безнең өчен бик сөенечле. Димәк, 25-нә хәтле бит эшләр кабул ителә. 20-сенә. 20-сенә хәтле, димәк 20-сенә кадәр вакыт бар. Хөрмәтле журналистлар, сезнең сораулар. Рәхмәт. Хәерле көн, Галиева Лүзә, Татар-Информ. Минем радио хезмәткәрләренә сорауларым бар. Беренче сорауым. Әлеге вакытта конкурсантлар башкарган җырлар арасында язылу һәм башкару буенча иң иске җыр нинди җыр булды? Беренче сорауым. Иң иске җыр дип, менә мин борынгы җыр дип әйтегендәйме? Менә мин санап киттем, Тәймин Габдрахман көе, уел. Мин инде аларның теге хәзер әйтә алмыйм, кайсы борынгырак, кайсы кайчанрак язылганнарын әйтә алмыйм, әйме. Ләкин менә бу Габдрахман көе уел дидем. Менә хәзер мин сезгә узакка китер инде, әйме. Су буйлап җырлары, тәфтиләү, әллүкигә хәтле җырлап җибәрделәр безгә. Аннан соң менә гел ишетелмәгән тауга менә җиңел төшүе, менә җиңел төшүе авыр дип менә җырлады бит тыңлаучы. Җырның исемен кызганыч белмим, әйме. Менә мондый җырлар безнең иң борынгы җырларның берничәсе менә шулар. Хәзер инде менә монда безнең исемлек бар. Сонасаң инде бөтенсен дә санап китсәң узакка китәйме? Ләкин менә шул җырлар менә безгә кергән җырлар арасында. Ләкин аның борынгы булуы, теге күпме борынгы булуы шулай ук җиңер өчен төп шарт түгел. Хәзер дөрес аңламасыннар, алайса хәзер мин тагы да борынгыракны табып җырлыйм әле җиңер өчен дип, андый ялгыш фикер кирип китмәсен катнашучыларга. Рәхмәт, икенче сорауым. Менә бу конкурска килгән җырлар арасында яңа аранжировка ясап җырлаучылар булдымы? Хәзерге көндә бит кайбер җырчылар 30-40 ел элек булган
популяр булган җырларны яңартып үзенчә җырлыйлар. Моңа инде төрле караш бар. Кемгәдер иске җырларга яңа сулыш бирү ошый, кайберләре инде җырларны үзгәртүгә каршы килә. Менә минем сезгә радио ретро музыка белгечләренә буларак сезгә шундый соравым, сез менә үзегез шушы хәлгә ничек карыйсыз? Нинди бәя бирәсез? Менә минем әйтеп китәсе килә, менә мондый нәрсә күзәттем әйме. Мәсәлән, Илдус Хадиев безнең Актаныш районы Иске Сәфәр авылыннан Агым су җырын җырлап җибәргән. Ул безгә комментарийда язган әле. Мин моны ничек ишеттем, әбиемнәрдән, дәвәниемнәрдән нәкъ шулай башкарырга тырыштым, дип ул аны баянга җырлый, инде үзе уйнап җырлый, әйме. Һәм күп кешеләр комментарий биреп язганнар, менә җибәргән эшләрендә, без моны ничек ишетеп калырга тырыштык, шулай башкардык дип. Димәк, менә бу инде үзе аңлатып тора. Бездә инде төп максаты бит уен коралларына кушылып җырлау, я акапелла башкару иде, әйме. Һәм максатка туры килгән, мен инде әйтмәс идем, менә бузылып җырланган, аранжировкалар үзгәртелгән җырлар бар иде дип. Юк, киресенчә тырышканнар барсы да ничек элек ишетелгән, ничек элек яңгыраган, шулай башкарырга һәм шулай безгә тапшырырга. Чөнки анда рекламасында да һәм аның Инстаграмдагы анонсында да Алмаз абый Хәмзин тавышы белән фонограммага түгел дигән әйбер яздырып куелган. Алар инде аны тыңлаганнар, ишеткәннәр һәм ул кагыйдәне үтәгәннәр дип әйтәсем килә. Ниндидер сорау ачык калды? Рузилә Мөхәммәтова. Баяннан башка уен коралына кушылып җырлаулар булдымы? Килгән язмалар арасында икенче сорау. Менә бу 4 кешегә материаль ярдәм, материаль файда буларак акча бирелә. Менә тагын нинди булса мораль күреләме аларга файда? Ниндидер аларның исемнәрен таныту, аларга кайдыр җырларга мөмкинлек бирү. Менә шундый мораль ярдәм күрәчәкме ул? Соңгы өлешенә җавап биреп китим тиз генә, аннан соң инде коралларга кагылышлы җавап табылыр. Biz bugün artık bu turda kışkırıp aytасы келмәгән иде, ләкин теге вазгыяттан чыгам иде. Хәзер вазгыятны үзегез беләсез, безнең чаралар һәм массу күләм чараларга төрле бәя, төрле фикер. Гомумән, әлеге җырларны барлауның тагы бер сәбәбе безнең өчен, әле оештыручылар өчен. Ул да булса, менә шушы җырларны барлау белән бергә, шушы язмаларны барлап, алга таба безнең радиода ниндидер бер мәйдан бирү аларга. Яңгыраш мәйданы ул шушы тапшырулар белән, шушы җырлар белән эшләнгән. Хәвәскәрләр пешмәгәе. Һәм шуңа өстәп, әле алга таба без бу турда ачыграк мәгълүмат булгач, тагы бер пресс-конференция оештырып эшләрбез. Ул да булса шушы башкаручыларны шара форматында тәкъдим итү, концерт, фестиваль. Бүген бу турда артык күп мәгълүмат бирәсе килми, әйтәбез бит, теге вазгыятына карап, ләкин бу безнең планда тора. Аларны барлаганнан соң, әлбәттә ки, киң мәйданга, киң публикага тәкъдим итү һәм популярлаштыру. Коралларга кирәк. Уен коралларына килгәндә, конкурс эшләренең 10ннан артыгы, ничә дип әйтим, 15ләп эш безнең акапелла булды. Баянга бик күп, иң куанычлысы шунда гитарага кушылып җырлаучылар да бар иде, әйме. Һәм ялгышмасам, Айсул фортепианога, әйме. Һәм Курайга да бар иде бит, Курайга да бар иде. Менә мондай эшләр дә бар, Крәшин малае, менә безнең без күрдек биттек баяны бүген, әйме. Менә мондай эшләр дә бар иде, ләкин инде күбесе баян. Баян, анысы инде аңлашыла ни өчен икәнне. Без татар халкы баянсыз, гармунсыз яши алмый. Тагын сорауларыгызмы штабы? Минем сорау шундыйрак, менә үзешчәннәрне күтәрәбез бит инде, әйме? Үзешчәннәр бит инде булай да профессионализмны бәреп җыкты. Сез тагы акча түләп күтәрәсез. Үзешчәннәр бит алар акча түләмичә дә булай да күтәреләләр. Менә шуны аңлап бетермим, бәлкем сезгә профессионаллар арасында да үткәрергә кирәктер инде. Безнең күпме консерватория тамамлаган, музыка мәктәпләре, училищелары тамамлаган кешеләр эшсез йөри. Сез монда тагы профессионал үзешчәннәрне акча түләп күтәрәсез. Менә бу моны ничек кабул итәргә аңламыйм. Аны төрле яклап карарга була инде, чөнки профессионаллар өчен безнең дәүләт күләмендә үткәрелгән конкурслар, чаралар булай да байтак бит инде. Радионың эше бит аның, ничек дип әйтим, буларны күтәрдем дә, алдым да, сәхнәгә чыгардым дигән сүз түгел бит ул. Ул бары тик кешенең күңеле өчен, үзе өчен.
Юк, ул бер кичкенә генә, ул элек-электән Татарстан радиосында да булган, менә хәзер язмаларны архивта тикшереп утырабыз, хәвәскәрләрне яңрата торган 1 сәгать, атнага 1 сәгать булган ул. Әйе, алар хәтта кайберсенең исем фамилиясе билгеле булмыйча җырны эзли башлыйбыз да без, кем икән бу дип, чөнки танылган артистлар арасында юк ул. Ә ул шул Татарстан радиосы фондына фәлән елны килеп, фәлән районнан яздырган хәвәскәрләрне махсус шулай элек биттеге стенада сөйли торган радиодан һәрбер районның үзенең нокталары булган, менә шулар арасыннан яхшыларын җыеп Татарстан радиосында яңгырау мөмкинлеге биргәннәр. Ул инде комбайнер да, сыер савучы да, тракторчы да булырга мөмкин булган. Ул профессионал сәхнәгә чыгарып бастыру дигән сүз түгел. Ул кешене бары тик кешенең менә Аллаһ Тәгалә талант биргән бит аңа. Шуны ничектер менә әйткәнемчә яшеренеп яткан нәрсәне күрсәтергә мөмкинлек бирү генә. Монда сәхнәгә чыгу турында сүз бармый, ләкин җиңүчеләргә теге бүләк буларак иң-иңнәрен без радиода яңратачакбыз, Алла бирсә, һәм ул концерт форматында булса да, ул инде шул концертка чыкты да бу кеше артист булып китте дигән сүз түгел, ул үзенчәлекле бөтенләй башка төрле әйбер булачак. Аңларга кирәк, сез әйткән бүгенге көндәге үзешчәннәр булай да сәхнәдә басты дисез. Айырма шунда ки, сез әйткән үзешчәннәр, алар алдан ук үзен профессиональ итеп тәкъдим итә. Оригинал җырлар яздыралар, оригинал клиплар яздыралар, үзләренең җырларын радиога бирәләр һәм шул рәвештә алар үзләрен профессиональ сәхнәдә һәм профессиональ сәхнә Юк, монда бит айырма шунда. Аларны да халык та шулай кабул итә. Алар үзләрен дә инде ярым профессиональ итеп тәкъдим итәләр. Ә без алдан ук аларны хәвәскәр дип билгелибез. Шунда бит. Менә безнең эстрада ни өчен җыр сәнгатен бүгенге көндә тәнкыйтькә тарталар. Шул профессиональ яктан бәя биргәндә үзешчәннәр алар, ләкин алар сәхнәдә үзләрен эстрада вәкилләре, без җырчылар, без профессионаллар дип тәкъдим итә. Шуңа күрә генә килеп чыга тәнкыйть. Ни өчен сүзегезне һәм соңгы вакытта акыллырак җырчыларны эшли башладылар. Мин җырчы түгел, мин автор башкаручы гына дип инде аклана башладылар. Үзләренә прививка ясата башладылар. Ләкин тәнкыйть шунда. Ә без алдан тәнкыйтьләргә мөмкинлек бирмибез, чөнки без алдан ук уенның кагыйдәләрен әйтәбез, хәвәскәр катнаша һәм хәвәскәр булып кала. Без әлеге мәйданга әлеге профессионаллар сәхнәсенә дәгъвә кылмыйбыз. Ул сәхнәгә инанның әрсезе булай да менә без андый аудитория белән эшләргә дитү, безнең максат бөтенләй икенче. Бу менә без үткән белән көткән арасына күпер дибез бит инде, яратып әйтә торган сүз. Бу менә шушы күпернең бер тактасы булып тора, чөнки без тамырдан килгән хәзинәне халыктан башка гына ала алмыйбыз берничектә. Чөнки Тәртип радиосының аның моңа кадәр әйтелеп килгән исеме дә Тәртип халык радиосы иде. Шуңа күрә без халыктан аерым яши алмыйбыз. Төп максат онтыла башлаган җырларны кире кайтару. Менә санап киттеләр, алар әлегә мәгълүм җырлар булып чыкты. Ләкин oradan бер-ике генә инде онтылган, кайдадыр сакланып калган җырлар килеп чыга икән, бу бәйгенең бурычы үтәлә дигән сүз. Бер-ике җырны яңадан халыкка кайтару ул бик зур эш. Менә төп максат шушы дип аңлыйм. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз булса, безнең вакыт кысан, шуңа күрә сораулар булса, рәхим итеп. Рәхмәт. Димәк, безнең матбугат конференциясе тәмам дип белдерәбез. Бик зур рәхмәт барыгызга да, бөтен кешенең эше кайнап торганын беләбез. Вакытыгызны табып килгән өчен һәм үзегезнең якыннарыгыз арасында әгәр дә талантлы, уялып тора торган кешеләр бар икән, безнең әле 20-сенә кадәр кабул ителә җырлар, шуңа күрә җырларын җибәрә алалар. Бик зур рәхмәт сезгә.